Эфир дайынға оқыр отналық программысы шығарылышы студияда Лесен Зайтова қайырлы кеш олдағы ерт сағытты. Хүнәри бәйрәм. Бу якшәмбедә иң миһербанлылардан саналган хүнәр ияләре, медицина хезмәткәрләре бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Әле болай әле файдасын белмим, соңдан күренер. Һәр гаиләнең үз фатиры булсын, нефтехимиклар өчен кредит алу шартлары яхшырды. Капиталь ремонтлар дәвам итә. Алар үзләренең эшләрен башкаралар, һәрбер типта шулай. Газ сагы хезмәтенең өлеше нинди? Илдар Галямов Нефтехимның өмітлі еш білгіші. 19 июнь күні медицина қызметкерлері өзлерінің хүнәри бәйрәмнәрін белгіләп өтәшәк. Шул оңайдан біздің түшіру түркімі нефтехимикларға медицина қызметі көрсетуші Спасение медицина компаниясы поликлиникасының физиотерапия кабинетінде шөше шәфқат туташлары білен тонышып қайтты. Олдағы язмабы шул хақта. Хазірге медицинаны физиодауалаудан башқа көз алына кетіріп та болмай. Бұл физиотерапияның физик факторларға негізденуіне һәм физиотерапия мөмкинлекләрен төрле ауруларга каршы кулланып булуына бәйле. Хәер, аны моннан күп еллар элек тә кулланганнар. Ул чакта ул нигездә электрофорез белән дәвалану дигән сүз иде. Ягъни, кеше организмына ток белән тәэсир итү. Бүген дә бар бу алым. Ул һәр ауруга индивидуаль рәвештә билгеләнә һәм төрле режимдә кулланыла. Пасине поликлиникасының физиотерапия кабинетында 3 кеше эшли. Барысы да зур хезмәт тәҗрибәсе туплаган стажлы шәфкать туташлары. Мондагы 11 кабинага 20 төрдәге аппарат урнаштырылган. Бик күп лечениялар алырга була. ДДТ терапия, ДДТ белән дәвалау усулы, СМТ белән дәвалау усулы, Дарсен-Вальд белән дәвалау усулы, ДМВ белән дәвалау усулы, КФАРС белән дәвалау усулы. Тагын инде лазер белән дәвалау усулы бар бездә. Бу аппарат магнит-терапия дип атала. Аны гадәттә врачлар баш авыртан кешеләргә, буыннар белән интеккән кешеләргә билгелиләр. Бер курста 10 дәвалану. Аның вакыты 10-20 минут тәшкил итә. Сезгә шимә дәвалану. Әле болай әле файдасын белмим, соңдан күренер. Әйе, физиотерапия үз арсеналына төрле аппаратлар һәм ысуллар алган. Электрофорез, ДФК, сәламәтләндерү физкультурасы, су белән дәвалау, ишетеп дәвалау. Операция кичергәннән соң, төрле тән яралары алганнан соң, үз хәлеңә кайту өчен кеше тормышында физиотерапия аеруча мөһим урын алып тора. Шулай ук физиотерапия пластик операцияләрдән соң да актив кулланыла. Тере хәрәкәт функцияларын сынган урыннарны тиз арада үз хәленә кайтару өчен физик тренерлерінің ролі бік зор. Бигерек те ауыртқан орынға қойыла. Мәселен, білі біле ауыртып келе екен, білі біле ауыртып келе екен, біз бір-екі сеанс ясыйбыз, ұжы ауыртулары бітіп тұрып кете. Не шолай, именно ауыртқан орынға тәтсер ете. Қызлар іш шартлары яқшы дей. Шулай ұқ соңы елларда яңа аппаратларда қойтарылған. Спасение алғаннан соң бүтінісі де яңа аппарат. Аппаратлар мына даже алар алдылар, даже ДМВ аппаратларын 90-шар мың аппаратлар алдылар. Магнитлар, бик қиметлі аппаратлар алдылар. Олар гіл яқшы аппаратлар алдылар. Аппарат приборлар болу яқшы білгілі, тек оларыны дұрыс қолана білерге де керек. Біз 5 жыл сайын сертификат ұзабыз лицензия үшін. Мен енді мұна қазірімді 25 жыл ішілем. Біз енді бүтін аппаратын да білеміз. Бізде 20 аппарат. Міне шушы 3 кіші күніне 70-тен артық кіші қабыл ете екен. Телевизор қараушылар есімінен шәһәрнең барлық медицина қызметкерлерін хүнәри бәйрәмнәре белән құтлыйбыз. Һәм оларның үз эшләрен гүзәл ханым яраткан кебек яратуын телейбіз. Хызмәтімне бик яратам, коллективны да яратам. Бір қаяда китесі келмеш ұшы коллективтан, шушында ғана шлесі келе. Нүрісе Габдулина, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Яңа фатир, кайчандыр бу хыял булса, нефтехимиклар өчен бу чын барлык. Аны тормышка ашыру өчен нефтехим җитәкчелеге хезмәткәрләргә Аверс банкы аша зур булмаган процент хисабына кредит алу мөмкинлеге тудырды. Шул рәвешле нефтехимикларны торак белән тәэмин итүнең өстәмә программасы барлыкка килде. Әлеге программа буенча компанияның бүлендек предприятиеләрендә һәм профкомында эшләүче һәркем катнаша ала. Шуны да әйтеп китик, программа 2016 елның ахырына кадәр гамәлдә булачак. Тагын хуҗасы билгеләнмәгән фатирлар саны көн саен кими. Бүген 700 тирәсе фатир қалып бара. Алдан келген урын ішіндей халық мәкәлі. Фырсатына қолдан ышқындырмағыз. Бүгінгі тұрмыш шартларында фатир сатып алырға һәр кімнің дә күшінен келмей. Әмінәсі нефтехим екен, мәселе хәл ителген дегіп есеплі. Аны нефтехим қабыл еткен программа негізінде тұрмышқа ашырға бола. Ул банк тикшерү уза алмаганнар өчен терек булып тора. Һәм әйтергә кирәк, компания ярдәменә мохтаҗлар шактый булып чыкты. Шуларның берсе Изоприма номерлар заводынан Артем Абдрахимов. 4 кешедән торган гаиләдә ул бердән бер эшләүче. Шунлыктан хезмәт хакы буенча аңа банк кредит бирми. Мондый чаракта югалып калмаска, әлеге мәсьәләне караучы комиссияга мөрәҗәгать итәргә кирәк.
Артемның мәсәләсе уңай хәл ителде. Дөрес, ул банкта өстәмә керемнәре турында әйтмәгән. Мәсәлән, ана капиталы турында. Шулай ук икенче хезмәт урыны яки тупланган акча турында да яшергә кирәкми. Мы все оформим и отдадим генеральному учреждению. Поэтому пока комиссия вас поддержит. Такая-то сумма, родители помогли, такая-то я на второй работе работаю. Они все указывают, мы это все осмотрим, подтверждаем и будем поручаться за таких. Нефтехимикларны кызыксындырган тагын бир сурау Шәмиевне кадеп атылган түләү. Ягъни, бала өчен фатир бәясеннән 200 мең сумны кичегерү. Нефтехимикларның бу үтенече дә исәпкә алынды. Сегодня есть бумага, подписанная генеральным директором группы компании «Таиф» Альберт Кашафовичем по решению 200 тысяч рублей. Это 200 тысяч пойдет на погашение процентов, да? Да. По кредитному договору. Все ясно, понятно. Не надо сомневаться, не надо в хорошем деле видеть какой-то подвох. Завтра это кончится, и люди скажут, а вот и мне не предлагали. Василий Николаевич сөздәренчә, 47-нче микрорайондагы йортларны ел азагына кадәр төзеп бетерү планлаштырыла. Шул исәптән торакка кредит бирү программасы да 2016 ел белән тәмамлана. Нурисә Габдуллина, Евгения Смоленкова, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Нефтехим зур ремонт қазірләне. Яқынша бір ойдан икенші промышленный зонасы заводлары капиталь ремонтқа тоқтаяшақ. Бүгін аларға хастерлік шаралары көрілі. Техник шаралардан тыш, бұл шырақларда қорқынышсызлық мәселесі айрым контроль астында болашақ. Әлігі тема компания жетекшілерінің шыраттағы оператив отырышында да түп тема болды. Толырақ алдағы сюжетті. Артта қалған 5 айның жетештіру көрсеткішлері юғары. Айрыша пластиклар бойынша. Шулық уақытта башқа продукциялар бойынша да план өтелген. Бұл хақта кеңешмеде генерал директорың жетештіру бойынша орынбасары Олег Нестеров хабар етті. Ол дүния базарында пластиклар хаманың түрлері сұрау білен қолланылуын белгілеп өтті. Компанияда полистирол, полипропилен, полиэтилен һәм АБС пластикларының кең қолданышта болған маркалары жетештірілі. Икенче промышленный зонасы заводларының қызу шүркіті. Июль айында бір юлы бірнеше производствода капиталь ремонт машина. Бу вакытта куркынычсызлык мәсьәләсенә игътибар бермә-бер арта. Самые жесткие меры по подготовке, по проведению капитальных ремонтов, соответственно, все необходимые мероприятия вместе с заводами разрабатываете, дежурство, соответственно, обливание там каких-то аппаратов, которые имеют свойства там накопления пирофорных соединений и всех прочих вещей. Вот за этими вещами надо будет особо следить. Компанияда энергия қорқынышсызлығы өлкәсендә дә чаралар күрелә. Алар энергияны сақтату буенча кабул ителгән 4-нче программа буенча алып барыла. 2020 елга кадәр шундый 164 чара планлаштырылган. Алардан 650 миллион сум күләмендә икътисади нәтиҗәлелек алыныр дип фаразлана. Аның бер өлеше инде тормышка ашырылган. Әйтик, агымдагы елның 1-нче кварталында программаның 40 пункт үтелгән һәм 45 миллион сум күләмендә икътисади нәтиҗәлелек алынган. Ләкин әле башкарасы эшләр исемлеге шактый озын. Быйыл яқтату системасын реконструкциялау дәвам итәчәк. План буенча 6000 брамлык урам яқтаткычлары алыштырылачак. Алдагы 2 ел ичендә резерв челтәрне автомат рәвештә ялгау җайланмаларын монтажлап бетерү карала. Задачи поставлены, приоритеты расставлены, как я уже сказал. Давайте по этим программам надо, Александр Михайлович, продолжать работать и в первую очередь безопасность наших производств, энергобезопасность повысить до уровня, как вы вот вы сами сказали, чтобы не было никаких уже у нас внешних факторов. Исегезгә төшерәбез. Әлеге программа берничә тапкыр Россия күләмендә билгеләп үтелде. Моннан тыш, энергия хезмәте белгечләренең башка эшләре дә төрле күргәзмә форумнарда җиңү яулый. Нурисә Габдуллина, Евгения Смоленкова, Ләйсән Сәитова, Нефтехим каналы. Нефтехим җәмгыятында болған вакыйгалар турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Бүген компанияның генераль директоры Азат Бекмурзинның чираттагы киңәшмәсендә дә башкарылган эшләр һәм агымдагы елга планнар турында сөйләштеләр. Тулырак алдагы язмада. Бүгенге киңәшмәдә компанияның әйләнә-тирә мохитне саклау буенча баш инженер урынбасары Андрей Рубежов һәм Изопрем мономер заводы директоры Рөстәм Гысамов хисап тотты. Изопрем мономер заводы директоры сүзләренчә, агымдагы елның 5 айында җитештерү планы 107%-ка үтәлгән. Моннан тыш, капиталь ремонтлар вакытында башкарылган эшләргә дә нәтиҗә ясады ул. Бүгенге көндә заводта Нефтехим җәмгыятының үсеш программасы нигезендә изопрен җитештерү күләмен арттыру буенча максатчан эш алып барылуы турында әйтелде. Шул программа кысаларында изопрен мономер заводы территориясендә гамәлдәге производстволарны үзгәртеп кору эшләре алып барыла. Нефтехим акционерлык җәмгыяты генераль директоры Азат Бикмурзин Рөстәм Гысамов чыгышын игътибар белән тыңлаганнан соң, реконструкциядә кулланылган материалларны әзер колонналарның сыйфатын ныклап тикшергә кирәклеге турында искәртеп узды. Моннан тыш, компания
компанияда бүтін ішілеріні де уақытында жеріне жеткіріп шыланғанын істе тұтып, бұй юлы да планнан тайпылмасқа құшты. Поэтому круглосуточные работы, никаких задержек не должно быть. Нет, передаете объемы. Понятно, да? Әйләне тирәмі хитіні сақылау бойынша баш инженер орынбасары Андрей Рубежов Нитихимда ішінің системалы рәуіште алып барылуын белгілеп өтті. Шулық уақытта берді экологияға бәйлі шараларға да зүріқті бар берілі. Дұрыс, бұй өнәлішті бұйылда башқарыласы ішлер көбейкен әлі. Мұхим мақсатлардан биологичі сарту құрылмаларында барған реконструкцияны, қаты қолдықларыны күмі полигонын еңартуыны, тұңғыш елғасындағы бұғаларының шестартуына тұрға бұлы. Бұлар барысы да компанияның 2020 жылға қадар қабыл етілген экологиялық программасы қысаларында башқарыла. Капиталь ремонтлар темасын дуам итебез. Бұ шараға әзірлік ішлері көпке олдан башлана, шынки оның вақытында хәм сыйфат білен ол барылуы, производствоның келесі ремонтқа қадар күйлі хәм қорқынысыз ішіне гарантия болып тұра. Мұңа хәзір ойруша иқтибар итілі, шынки подразделенелер капиталь ремонтның 2 елік циклына көше башлады. Этилен окисы заводының этилен гликоллер производствосы узған елден шул режимда ішлі. Өзін оқлаған ма? Әлігі сұрауға жауап алдағы язмада. Июньнің бірінші күнінде этилен окисы заводының 2 производствосында капиталь ремонт башланды. Екесінде де ол 2 елік цикл қысаларында ол барыла, әмі біразғына ойырма бар. Этилен гликоллер производствосында узған ел 2 елға есепленген ішілер башқарылған еді. Әмі бойылда береді ремонт оздыралар, ләкен ол өткенінен өзінің көлемі білен ойырыла. Негізді ревизия ішілер өткерілген. Шолайда ел дуамында турба ішінде отырым барлыққа келе, шунлықтан өткергіш турбаларыны, жылы алыштырғышларыны шестартырға тұру келе. Әбі ұшты аларға көршілер ердем еті. Жылы алыштырғышларына шестартырға болышы көрсетелер СПЕ заводынан бригады, алар 2 гидромонитор білен кетілдер. Кәм 1 гидромонитор білен біздің ремонт механикалаштырған ремонт механика цехы башқара. Әмінәт Силазулевлар производствосында шын капиталь ремонт. Бұйыл береді 2017 елға планлаштырған шаралар да тұрмышқа шырылашақ. 5 колонны реакторлар жиһазларына, өткергіш тұрбаларға, жылы алыштырғышларға һәм сыйышлықларға жинтікле техник тикшеру уздырыла. Мұнан тыш контроль өлшеу приборларына һәм башқа прибор жайланмаларға да ревизия сала. Бұлар барысы да көлемле ішке кіре. Сыйыштықларға, жылы өткергіштерге, тұрба өткергіштерге техник диагностика шаралары өткеребіз. Техник тикшеруден соң алға таба ішке йорақлылық вақытын белгілегеннен узған һәр аппарат жиһазны жәмғиәтнең техник күзәтү бүлеге хезмәткәрләре кабул итә. Менә бу прибор толщиномер дип атала. Мин аның белән бу аппаратның технический состоянийын тикшерәм. Менә шуңа күрә дә техник тикшерү өчен махсус оешма белгечләрен җәлеп итәргә туры килә икән. Ә ремонтның төп подрядчысы булып, һәр вакыттагыча Татспецнефтехимремстрой трасты тора. Моннан тыш аларга ярдәмгә башка заводтан да киләләр. Быел аларда изопрен мономерлар, синтетик һәм бутилкаучук заводларыннан ремонт бригадалары эшли. Күрше заводлардан килгән бригадалар, сесарлар бригадалары, СК заводыннан, БК заводыннан, ИМА заводыннан, шулай ук үзебезнең завод хезмәткәрләре ремонт механика цехыннан 2400-нче цех. Шулай ук без үзебезнең хезмәткәрләрдән, ир-егетләрдән сесар бригадалары оештырып җибәрдек. Зур хезмәт күрсәтәләр бездә контроль үлчәү прибор цехы 2401-нче цех. Шулай ук 6002-нче цех, электроцех. Ремонт вақытында цех территориясында шит ұйышма кішілері, мақсус техника, ұт білен бейлі ішілерді көп болғанлықтан, қызметіні сақлау хам сәнағат қорқынысызлығы күн қолағында тұрған бірінші мәсәлі болып тұра. Бұ яқтан контроль күшіледілер ремонтшылар, ә цех жетекшісінің тілегі бір. Сифатлы капиталь ремонтта іштерін сифатлы өтеп шығу, бізге келешекте продукцияны тиешті дәрежеде, сифат дәрежесінде, кәм қойылған планларыны өтерге болышыр деп шарып қалабыз. Аның тілегіне қошылып, Ләйсән Сәйітова, Нуриса Габдуллина, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Гел қабатлану болса да, бұл мәселеге иқтибар етмей мүмкін түгіл. Хызметіні сақлау һәм сәнәғәт қорқынысызлығы. Производстволарда капиталь ремонт вақытында ол ойруша актуаль болып тұра. Шынки бұл уақытта жәмғиятның промышлы зоналарында шит ұйышма кішілері түрлі техника механизмлар ішілі. Хәр қайсына күз құлақ боларға да қорқынысызлық қағида нормалары өтәлішін контрольда тұтарға да керек. Әтекшіруші хызметкерлер бірнеше. Шоның бірсе жәмғиятның газдан құтқару хызметі. Хәбәршебіз әлігі хызметінің үшінші отряды профилактика бөлігі инспекторлары білен производствода ұшырашты.
Газдан құтқару қызметі отрядлары составында үш бөлік бар. Газдан құтқарушылар, лаборатория һәм профилактика. Оларның һәр берсінің үз функция бұрышлары. Лаборантлар, мәсәлән, үзләренә беркетелгән производство объектларындағы құрылма биналар ішіндегі һәм тышындағы һаваның составын тикшерә. Эшләре сменалы. Чөнки капиталь ремонтлар чорында анализлар саны бермә-бер арта. Бу чорда газ белән бәйле эшләр саны күбәйә. Штаттан тыш хәлләр килеп чыгуы да мөмкин. Шуңа да алар һәр вакыт хәрби әзерлектә булырга тиеш. Лаборантлар газ һәм ут белән бәйле эш урынында анализга проба алу белән бердән компьютер, хроматограф белән эшли, анализ ясый белергә тиеш. Аларга югары нокталардан анализ алу өчен приборлар күтәреп, колонналарга күтәрелергә дә туры килә. Безгә елына 67 мең проба киләләр. Барсында без тикшерәбез, результатлар бирәбез. Тикшерәбез журналларына, бөтенләй анализлар алынганмы? Приборларны тикшерәбез, алар бөтенсе эшлиме, юкмы? Әмне профилактика бүлеге инспекторлары кисәтү эше белән шөгыльләнә. Алар установкалардагы приборларның төзеклеген, үткәргеч трубаларның тышкы торышын, газ сагы таләп кагыйдәләренең үтәлешен тикшерә. Үзләре тарафыннан ясаган кисәтүләрнең үтәлешен дә контрольдә тота алар. Безнең менә группа профилактики инструкторлары безнең һәрбер заводта алар беркетелгән. Алар үзләренең эшләрен башкаралар, һәрбер цехта шулай ук менә газопасные эшләрне ачып, огневые эшләрне ачып, тикшереп йөрүләрен бөтенсен шулай тигез кабатлыйбыз. Аларның да ремонт вакытында эш арта, шул вакытта җаваплылыкта. Алар ремонтта катнашкан һәр кешенең хезмәтне саклау һәм куркынычсызлык техникасы кагыйдаларын үтәлешен тикшерә. Буларга шәхси саклану чараларын куллану, үзе башкарырга тиешле эшләр буенча белеме булуы, инструктаж узу узмавы, эш киемендә булуы да керә. Газ белән бәйле эшләргә рөхсәт биргән нарядта газ сагы инспекторы имзасы да булырга тиеш. Безнең төп юнәлеш цехларда авариялар булмау өчен эшләр алып барылар. Эш бик катлаулы, һәрбер цехның үз спецификасы, төрле кешеләр белән эшләргә туры килә. Һәм шуның өчен бик игътибарлы булырга кирәк. Шуңа күрә алар үзләре контрольдә тотучы подразделениеләр белән тыгыз элемтәдә торып эшли. Цехтагылар да профилактика бүлеге инспекторларын танып белә. Инспекторларның эш көне отрядта түгел, ә цех территориясендә башлана. Без алар белән иртәнге сменаларда нарядлар башлабыз. Аннары профилактик эшләр алып барабыз. Фырсаттан файдаланып шуны әйтеп китик. Июнь аенда бу отряд оешуга 40 ел тулды. Аларга хәвеф хәтәрсез эш телибез. Нурися Габдуллина, Антон Гребенев, Артем Рябов, Нефтехим каналы. Хәбәршеләребез әйтеп үтәргә кирәк дип санаган дөнья һәм республика вакыйгалары турында алдагы язма. Быйыл Россия халкының 26% ялға барудан баш тартқан. 2000-ші елдан шығып қарағанда, бұл бірінші тапқыр шундай көрсәткіш екен. Сұраштырулардан көрінгенше, халықтың 20% ял уақытында үйде қала, 21% бақшаға бара екен. 7% көрші шәһәргә саяхат қылырға яки ауылға қайтырға планлаштыра. Хөкүмәт ялған даруларға қаршы көрәшнең тағын бер ысулын куллана башлай. Россиядә гражданнарның ялған даруларға бәйле шикаятын кабул итү өчен интерактив сервис барлыкка киләчәк. Әлеге сервис аша гражданнар гына түгел, медицина эшмалары да шикаят калдыра алачак. Питрәш районы халкы үзләре янында крематорий төзүгә каршы төшкән. Яңа зират өчен Питрәш районында М7 трассасының 824-нче чакрымы тирәсендә 86 гектар мәйданда биләмә бүлеп бирелгән. Анда крематорий төзү өчен аерым урында билгеләнгән. Ачык тыңлаулар вакытында халык моңа каршы чыккан. Россия президенты Владимир Путин 2016 елның 1 июленә минималь хезмәт хакы күләмен 7,5 сумга кадәр арттыру турындагы законны имзалады. Аның нигезендә минималь хезмәт хакы күләме 20%-ка артачак. Салым, штраф һәм алиментлар буенча бурычлары булганнар машина йөртү таныклыгы алыр өчен имтихан бирә алмаячак. Моннан тыш, хөкүмәттәгеләр мондый затларның транспорт чараларын теркәүне дә чикләргә тәкъдим итә. Бу үзгәрешләрне юл хәрәкәте куркынычсызлыгы турындагы законга кертергә җыйналар. Татарстан Республикасында ике радиациядан һәм химик агулаудан саклану командасы бар. Аның берсе Казанның органик синтезы, ә икенчесе Нефтехим җәмгыятендә. Моннан тыш Нефтехимның үзендә санитар дружиналар һәм разведка звеналары оештырылган. Алар һәрвакыт хәрби әзерлектә. Расланган план нигезендә укулар, өйрәнү ярышлары уздырыла. Узган атнада разведка төркемнәре җәмгыятның гражданлык оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр идарәсе белгечләре алдында имтихан тотты. Аларның эшен безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Җәмгыятьнең разведка звеналары 4-тәү, 2-се автоматлаштыру үзәгендә, калган 2-се РТБ авыштыру һәм электр белән тәэмин итү үзәкләрендә. Ел дәвамында беренче тапкыр алар өчен махсус укулар оештырыла, ә бер тапкыр өйрәнү ярышлары үтә. Ярышларның төп максаты группаларның әзерлеген һәм практик белемен тикшерүдән гыйбарат. Ә бу төркемнәр нигә кирәк? Ну, аның исеме бит инде разведка. Гадәттән шәһәрләр булган очракта да
Анды алай былай особый период болса да, аларны алар инде адаттан шкалер булган зоналарда тикшерүүлөр уздуралар. Может быть, радиация боюнча химический химик яктан пчелалар булганда тикшерүүлөр. Быйылгы яшьларның шартлары үткәннәреннән аерылып тормый. Ул берничә этаптан торып, шуның беренчесе теория буенча белем тикшерү булды. Анда масса күләм зарарлану кораллары белән бәйле. Шулай ук зарарланган объектларда разведгруппалар күрергә тиешле чаралар буенча сорауларга җавап бирергә кирәк иде. Командирлар исә аерым имтихан тотты. Моннан тыш егет-кызлар поликлиника каршындагы мәйданда радиация дәрәҗәсендә тикшерде. Химик разведка приборлары белән дәшләтләр. Л1 шәхси саклану костюмы һәм противогазны дөрес тиз кию буенча осталыкларын күрсәттеләр. Химик пешерәнгән зоналар да Л1 деп аталган менә шушындай костюмнардан эшләргә кирәк. Шул костюм кигән килеш алар приборлар белән эшлиләр. Ул костюмнарны киюнең һәм салуның үз тәртипләре бар. Мәсәлән, зарарланган урыннан чыккандан соң киемнәрне һәм приборларны махсус чүпрәкләр белән сөртеп алырга кирәк. Разведчиклар приборлар белән эшләгәндә хаталар да җибәрде. Ә бу штраф баллары дигән сүз. Инде менә күп еллар дәвамында беренче урынны автоматлаштыру үзәгенең бер звеносы яулый. Быел да искәрмә булмады. Беренче урынга 4801 сыйк чыкты. Алар шәһәрдә уздырылган ярышларда катнашачак. Әгәр дә анда да күрсәткечләр яхшы булса, республика ярышында шәһәр данын яклаячаклар. Нурисә Габдуллина, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Ниһаять, җәйгә кердек. Җәй укучыларның каникул чоры булса, әтиәнләр өчен балаларын кайда булса урнаштыру мәшәкате тудырган вакыт. Хәер, соңгы елларда бу мәсьәлә уңай хәл ителә. Аеруча нефтехимиклар өчен. Юн сәламәтләндерү лагерында 4 смена эшләячәк. Беренче смена 2 июньдә ачылды һәм ул 21 көн дәвам итә. Хәбәрчеләребез берничә сәгать Балашак илендә булып кайтты. Хәр елдагыча лагерда төрле түгәрәкләр эшли. Әйдәнманнар сүзенчә, балаларга аеруча хәрәкәтле спорт белән уеннар ошый икән. Байда лагерда футбол буенча чемпионат узачак. Смена ачылуга ук тавыш дип аталган проект оештырганнар. Беренче сменаны ачу тантанасында анда катнашучылар чыгыш ясады. Башка еллардан аермалы буларак лагерның үз нәфис фильм студиясын булдырырга җыйналар. Бу проект балаларда аеруча зур кызыксыну уяткан. Кино төшергәч, аны караучы да булырга тиеш. Шул уңайдан корпусларга телевизорлар урнаштырылган. Моннан тыш балаларның уңышлы эшләрен лагерның интернет челтәрендәге битенә дә куярга планлаштырыла. Тагын бер түгәрәк фото эше. Бу яңалык та балалар күңеленә хуш килгән. Биредә шулай ук үз идарә көне дә узачак. Кыскасы, күңелсезләнеп утырырга сәбәп тә вакыт та юк. Һәр кем сәләте һәм теләге булган шөгыльне сайлый ала. Әтиәнләр дә баласының лагерда ял итүе белән канәгат. Танылган чаңгышы Диләрә Сабирҗанова Карабельный роща профилакториясында ял итә. Улым беренче тапкыр. Ул әйткәнчә, аңа бик кыши. Анда важатылар әйбәт, ашаталар әйбәт, уйнылар. Бөтенесе бик әйбәт. Тегелне олимпийцка барганник. Шады, но монда барыбыр әйбәтерәк. Кызлар кызлар инде, алар матурлыкка тартыла. Без уйныйбыз, биибез, җырлыйбыз, тагын без ашыйбыз, мероприятияларга йөрибез. Ә менә Мансурга автомобиль шәһәрчегендә ашаган. Алар анда велосипедта йөргән, юл йөрү кагыйдәләрен искә төшергәннәр. Лагерны ачу бәйрәменә аның әбисе килгән иде. Без әле яңа гына килдек лагерга. Беренче көне әле біздің келген. Узган ғасырның 60-шы елларында Шулман елғасы бойында түзілген химкомбинат түзілішінде илінің түрлі пышмақларынан келген яшлер қатнашқан. Бүгін ол шыр тарихқа кіріп қалды. Нефтехимның бүгінгісін һәм келешегін яшлер яза. Шуларның бірсі білен хәбәршебіз Нуриса Габдуллина аралашты. Хим комбинат һәм шәһәр төзегән кешеләрнең оныг мәшәкләре бүген Нефтехимда эшләй. Шулай ук нефтехимикларның яшьләр сафында республика районнарыннан килүчеләр дә шактый. Илдар Галлямов Сарман районының Җәлил бистәсеннән. Нижнекамскка, ну, укырга кердем, мәктәпне бетергәч, 11 классны. То есть, әни белән, ну, посоветовали инде монда килергә, мондый профессионал алырга. Һәм түбән камедә минем, ну, бик күп родственниклар инде, бабаем, әбием, апалар. Ә булачакын әле турында елдар азмы күпме хәбәрдар була. Әтие инде Татнефть җәмгыятендә эшли аның. Әти бит минем эшли водовоз белән Татнефтьтә инде тоже промышленность нефтехимическая инде. Ул курянщик следствие кипар эшлиләр инде. Менә аларга бик ошады шундый профессия һәм ул миңа да әйтте инде. Әни дә әти инде әйтәләр, что укып кара, шул профессия тем более Татарстанда бик күп нефтехимия заводлары, Нижнекамск шәһәрендә тоже инде бик зур
Нижнекамск нефтехим заводы. Шулай итеп, Илдар нефтехимия келетіне оқырға кірі. Тырышып оқи, жәмәғат ішінде актив қатнаша. Практиканы этилен заводының бірінші сеқында оза. Күлиетіне тамамлағаш, шуша сеққа ләгуіне бик сүйіне ол. Бүгін аның 5 жылды қызмет стажы бар. Армия қызметінде өте Илдар өз ішін ярата. Менің ішім бик іші. Коллектив әйбәт мұнда, кішілер әйбәт, іші әйбәт. Шинки мин мында штарга уйлыйм инде. Илдар бірнеше объектқа қызмет көрсетті. Ол контроль үстеу һәм автоматтандырылған идара системасының үзлексіз ішін тәйімін ете. Мынау приборлардың қарап шық. Айда көрсет что-нибудь. Клиентті тәмамлағач, олар группа белән институтқа оқыра керә. Быел диплом алғандар, бір группадашы белән бірге эшлиләр икән. Завод яшьләре активме дигән сорауға Илдар булай деп җавап бирде. Безнең заводта и безнең цехта именно цех с экипом яшьләр күп. И завода тоже аппаратчиклар, как бы машинистлар тоже яш кишилер, яш кызлар, малайлар бар. Біз мындай бик әйбәт эшлибез, как бы бізне поддерживают инде. Разные там эти бывают, как это ргайта? Мероприятия, да, спортивные всякие, массовые выступления. Она или ел Нижнекамске, а тоже хар готовимся. Нара щелыш булгане бізне житмыш щелга. Шул оңайдан ул өлкән сыйныф укучыларын нефтехимия һөнәре алырга чакыра. Мәктәпне тәмамлаган балаларга инде как бы кенәш бирәм, Нижнекамский нефтехимический колледж КРГ укырга, чөнки анда бик качественный образование, әйбәт преподавательләр, әйбәт программа укытырган. Илдар рәсем сәнгате мәктәбен тәмамлаган. Моннан тыш бийүгә сәнгатьле уку осталыгы бар. Ә эштән буш вакытларында спорт белән шөгыльләнә. Елларында әтиенең янына кайта. Шуны да әйтеп киттек. Илдар бер ара әбисе һәм әбисенең әтисе белән бергә яшәгән. Өлкәннәр белән яшәү җиңел түгел, чөнки аларның тормышка карашлары бөтенләй үзгә дисә дә, бабасының сугыш турындагы хатирәләрен бирелеп тыңлый икән. Әлбәттә, яшь кешенең киләчәккә планнары якты була. Илдар инде аларны тормышка ашыра башлаган. Ну, квартирага мин трам, очередьта инде. Ипотека, хар, социальная ипотека, но кто бы с узун им, олай берса була инде, ну, хоттым, оларга, как это, нечека итерге, или энергия, болар, шлярге, шляп турга, олай берса инде, этот, ж был сайб, не бр була инде. Сих начальник Илдарны перспективалы егет дей. Шуңа да аны заводның кадрлар резервы исемлегенә керткән. Хезмәттәшләре дә мактап телгә алды аны. Илдар біздің бік тұрыш егіт, өзің бік жауаплы, тұта ердем шел, заводта өткәрілі тұрған шараларда бік ұста қатнаша. Илдар көбік ешлер химияға көбірек кесінлер еді. Біздің орынға олар қоласы бетінді. Шәһәрбезнең имам хатыйбы Юсуф хәзрәт Дәүләтшин телевизор караучылардан килгән сорауларга җавап бирә. Бүгенге сорау бидгат турында. Бидгат аның тамыры кайта юк нәрсәне бар итү. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә бәдиу сәмәвати вәл ард дип килә. Аллаһ җир һәм күкләрне бидгат кылды. Ягъни юк иделәр, ул аларны бар итте. Шуңа күрә аның тамыры нашар сүз түгел. Әмма ләкин бидгат ул диндә булмаган хөкемне, булмаган эшне булдыру, үзем уйлап чыгару һәм шуны дин дип кешеләргә өйрәтү. Менә ислам динендә бөтен әйбер дәлилле булырга тиеш. Мәсәлән, кеше үлгәч, аның әйтик гур садакасын, земельный налог кебек. Әй, менә гур садакасы сарык булырга тиеш. Кайбер җирләрдә ул сыер бозау булган, әйе, кайбер җирдә инде нәпсәләр әзерәп күрәсең, тавык кына сырыйлар. Бу дөрес түгел. Андый нәрсә бер җирдә кая язылган? Коръәндәме? Сөйкле пәйгамбәребезнең хәдисендәме? Кеше үлгәч, туганнары аның исеменнән гур, гур җир дигән сүз. Җир садакасы, земельный налог бирегә тиеш дип бер җирдә язылмаган. Бу кешеләрнең кайгыда булган кешеләрнең туганнарын талау. Шуңа күрә бу дөрес түгел. Менә шундый бидгатьләр алар бар диндә беркемдә үз башыннан үз теләге белән ниндидер Аллаһ кушмаган, пәйгамбәр өйрәтмәгән эшне кертә алмый. Ураза тотучылар игътибарына бүген авыз ачу вакыты 20 сәгать 18 минутта, ә сәхәр төнге 1 тулырга 12 минутка кадәр тәмамланырга тиеш. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүген әзерләнгән яңалыклар шулар иде. Программабызны башыннан карый алмаганнар игътибарына. Безнең тапшырулар белән nk.inha.ru сайтыннан таныша аласыз. Мин Сәлисән Сәйтова сезнең белән саубуллашам. Эш атнагыз файдалы булсын. Исәнемен булыгыз.